Can you realize how? Мине һәр вакытта син кем? Син кайдан дип сорыйлар. Мин аларга һәр вакытта мин Татарстан Республикасыннан, Россиядан килдем дидем. Алар әлбәттә татарлар кем алар дип аптырап сорап торалар. Мин иренмичә бөтенесенә дә матур итеп сөйләп бирәм. Кем татарлар, кайдан алар чыктылар һәм аларның нинди сәнгатьләре, нинди мәдәниятләре, нинди бай матур кешеләр дип сөйләп бирәм. Менә быел гына түгел, ул фестиваль ел саен уздырыла. Дөнья Каролинаның Ралли дигән шәһәрендә халыкара фестивале бәйрәме ел саен уздырыла. Менә бу елны мин татар сәнгатьне, татар культура турында сөйләргә дип уйладым һәм күргәзмәне оештырдым дип әйтим. Бик күп кунаклар булды инде. Менә бүген 3нче көн монда күрсәтәбез әйберләрне һәм кунакларыбыз бик тә шат. Татар сәнгать турында белергә, татар тел турында өйрәнергә һәм татар кешеләр турында өйрәнергә. Без әлбәттә иң Казан татарларның булган сәнгате кыюлы күн дигән сәнгатен күрсәтәбез, чөнки ул сәнгатне бер кайда да табырга мөмкин түгел. Татарларны эшли алалар гына. Бөтен килгән кешеләр аптырап, гашык булып китәләр, чөнки шундый читекләрне, сумкаларны, мендәрләрне күргәннәре юк. Бөтенесе кул белән ясалган. Алар шак итеп татарлар нинди булган кешеләр дип китеп калалар. Рәхмәтле булып калалар.